Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин. Вассалату вассаламу аля нәбиина Мухаммад ва аля алихи ва сахби әҗмәин. Әмма бәгъд. Без бүген икенче дәресебездә гарәп алфавиты белән танышып китербез һәм шушы хәрефләрне укырга ярдәм итүче хәрәкәләр белән танышырбыз. Башта инде гарәп алфавитын укып китәсем килә. Әмма ләкин һәр хәрефен инде аерым туктап өйрәнәчәкбез әле, күнегүләр эшләячәкбез. Шуңа күрә кайгырырга кирәкми, тиз укып чыкты дип, әмма ләкин без башта барыбер гарәп хәрефе белән инде танышып, ниндидер күзаллау булырга тиеш. Беренче безнең әлиф бара. Әлиф бу инде берничек тә укыла алмый, шулай әлиф дип кенә йөртелә. Аңа ярдәмгә укырга хәрәкәләр кирәк. Б, Т, С, Җим, Х, Х. Дәл, Зә, Ра, Зә, Син, Шин, Сад, Дад, Та, За, Айн, Гайн, Фә, Каф, Кәф, Ләм, Мим, Нун, Вау, Һә, Я, Хәмзә. Менә без монда күргәнчә, ни өчен соң гарәп телен өйрәнергә кирәк? Чөнки менә менә монда күрсәк тә, с хәрефен генә алыйк, бездә бит инде бер төрле с гына. Һәм кириллицада язылганда да с дип кенә языла. Әмма ләкин гарәп телендә менә монда ничә с бар? Беренчесе сакау сә, бездәге шикелле сә, син дип әйтелә инде. Һәм каты с бар безнең. Сад. Менә күрәбезме? Кириллица нәрсә дик? Бер генә с языла. Әмма гарәп телендә өч төрле с бар. Сә, син, сад. Һәм шулай ук т хәрефен алсак, кириллицада дога яки берәр сүрә языла т дип кенә. Әмма ләкин гарәп телендә ничә т бар? Тә бар йомшак т һәм бар каты то. Менә бу нәрсәгә күрсәтә? Без кириллица ничек кенә язып, ничек кенә укымасак, барыбер хаталы була. Шуңа күрә инде һәр мусульман тырышырга тиеш шушы асыл телдә, иңгән телдә гарәп телен өйрәнергә. Догаларыбыз, сүрәләребез дөрес укылсын өчен. Шулай ук, мәсәлән, мисал китерик, з хәрефен. Бездәге шикелле зә бар. Бар безнең инде сакау зә, бар безнең каты за. Ә безнең кириллицада язылган догалар, сүрәләр гадәти з дип кенә языла. Шуңа күрә безнең мәгънә үзгәрергә мөмкин. Шуңа да безгә менә шушы хәрефләрнең төрле булуы, күп булуы инде этәрергә тиеш шушы гарәп хәрефен өйрәнергә, гарәпчә укый белергә. Догаларыбыз, сүрәләребез дөрес булсын өчен. Һәм менә аңлатып китәсе килә, шушы йомшак бар, каты хәрефләр бар инде, аларны укырга ярдәм итүче безнең бар хәрәкәләр гарәп телендә. Һәм шулар белән танышып китербез. Ул хәрәкәләр, хәрәкә дип атала, хәрәкәләр. Шушы менә без әйткән әле алфавиттагы хәрефләрнең өстендә яки астында сызык яки төр булырга мөмкин. Өстә кыска сызык булырга мөмкин, яки аста сызык булырга мөмкин, яки хәрефнең өстендә өтер булырга мөмкин. Менә шул әйтелә инде хәрәкәләр дип инде. Беренчесе фәтхә. Фәтхә. Шушы бер хәрәкәнең исеме ул фәтхә. Фәтхәнең өстенә куям, ни өчен ул хәрефнең өстендә була. Менә шушындый кыска гына сызык. Фәтхә дип атала сызык. Ничек укыла? Без бит инде алфавитта күрдек, калын хәрефләр бар, бар йомшак хәрефләр. Мәсәлән, алыйк Т хәрефен. Менә Т хәрефе безнең йомшак бар, Т, бар То. Әгәр дә шушы фәтха инде йомшак хәрефтә килә икән, ул ә дип укыла. Мәсәлән, Т. Әгәр дә калын хәрефтә килә икән, ул А дип укыла. Мәсәлән, булды бит инде безнең Т хәрефе, Т дип укыла, әгәр дә өстә шушындый сызык килде икән. Әгәр дә калын Та хәрефенә туры килде икән, ул вакытта инде өстә шушындый сызык булды икән, Та дип укылачак инде. Борчылырга кирәкми, тагын бер кабатлыйм инде. Без аларны инде өйрәнеп, күнегәчәкбез. Шуңа күрә барысын да инде аңлаячакбыз. Бик җиңел, борчыласы юк. Менә бу өстә килә торган сызык хәрефнең инде ул фәтхә дип атала, ә укылышы ә яки а. Икенче хәрәкә ул безнең кәсрә. Кәсрә. Ул хәрефнең астында килә. Һәм ничек укыла? И яки ый. Менә Т хәрефен алган идек бит. Әгәр дә Т хәрефенә астында килде икән, ул безнең ти дип укыла. Әгәр дә инде каты Т астына килде икән, ул ата ты дип укыла. Ты. Ягъни Т каты итеп ты. Һәм өченче хәрәкә бар. Ул дамма дип йөртелә. Дамма. Ул инде бер өтергә ошаган шушындый бер билге. Ул безнең йомшак хәрефтә у дип укыла, калын хәрефтә у дип укыла. Мәсәлән, шушы ук т хәрефендә әгәр дә шушындый өтер килде икән, без аны ту дип укыйбыз. Әгәр дә калын хәрефтә килде икән, т хәрефен алыйк, мәсәлән, ту дип укыйбыз инде. Менә бу бөтенесе дә хәрәкәләр дип атала. Һәм ул безнең өч төрле ә, и, у. Һәр хәрәкәнең үз исеме бар. Ул фәтхә, кәсрә, дамма. Мәсәлән, алып китик беренче хәреф әлиф. Гарәп телендә шушындый таяк ул әлиф дип атала. Әлиф. Шушы әлифтән инде безне ә, и, у хәрефләре барлыкка килә. Мәсәлән, таяк өстендә инде фәтхә куябыз икән, ул безнең ә була. Әгәр дә шушы әлиф була һәм астында инде кәсре фәтхәсе, кәсре хәрәкәсе була икән, ул безнең и дип укыла. Һәм инде шушы әлиф аның өстендә өтер була икән, ул безнең инде у дип укыла. Чөнки әлиф безнең йомшак хәрефләрдән, шуңа күрә ә, и, у укыла. Ә, ә, а, ый, у түгел. Менә бу Казан басмасында безнең Коръән инде бар. Казан басмасы һәм гарәп басмасы инде. Бу безнең Казан басмасында шундый әлиф үзе генә килә. Әгәр гарәп басмасында әле аңа ярдәмгә инде хәмзә дә килә. Шушындый бер билге, ул хәмзә дип йөртелә. Хәмзә. Хәмзә. Шуңа күрә гарәп басмасында менә бу әлиф Казан басмасында килгән шикелле шундый рәвештә килми, ә ничек килә? Әлиф өстенә шушындый хәмзә килә. Аннан соң инде хәрәкәсе генә куела. Ә. Шуңа күрә без хәмзә белән өйрәнәчәкбез. Без инде максатыбыз гарәп басмасында өйрәнү. Чөнки Коръән менә Казанда бастырылган. Казан басмасы бар, тагын бер кабатлыйм, һәм бар Казанда бастырылган инде, Казан басмасы инде. Казан басмасы, э, гарәп басмасында уку ул җиңелрәк булып санала, чөнки тәҗвид кагыйдәләре анда инде русча әйтсәк, подсказкалар белән бирелгән инде. Шуңа без өйрәнәчәкбез, җиңел булганга күрә гарәп басмасын инде. Шуңа күрә без әлифкә һәмзәнең язылышын шушындый төр белән өйрәнәчәкбез инде. Әгәр дә аста була икән инде кәсрә, ул и дип укыла. Әгәр дә әлиф һәм өстә була икән үтер, ул у дип атала инде. Ул безнең менә китапта да язылган, менә күрсәтелгән һәмзә. Бу язылыш төрләре генә. Ә, и, у. Менә бу беренче дәрестә безгә инде өйрәнергә кирәк шушы хәрәкәләрне һәм истә калдырырга кирәк. Хәреф өстендә булды икән, ул безнең фәтхә була һәм ул ә дип укыла. Аста булды икән, кәсрә и дип укыла, өстә булды икән, өтер, дамма у дип атала. Һәм безгә инде менә моны истә калдырырга кирәк. Бернинди авырлыгы да юк. Моны бары тик шул өстә булды икән инде. Өстә булды дип тә әйтмәсәк тә була инде. Ә фәтхә и кәсра у дамма яки фәтхә ә яки кәсра и дамма у дип инде безгә гел шуны кабатлап-кабатлап истә калдырырга кирәк инде. Әгәр дә инде сораулар булса, WhatsApp-ка инде яза аласыз, аңламаган җирләрен инде тагы сорарсыз инде. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла иляха илля ант астагфирука ва атубу илейк.